Сәлам дуслар, сезнең белән мин Ләйсән Яз кызы, һәм бүген без берничә бизнес проект һәм аның плюслары, минуслары турында бераз сөйләшеп алырбыз. Күп кенә китапларда язалар, синең бизнес өлкән, ул күңелеңә ятышлы һәм син бушка да эшләргә әзер булган хезмәт белән бәйле булырга тиеш диләр. Мин бу сүзләр белән килешәм һәм үземнең иң беренче эшләп алган акчаларым да шуның белән бәйле иде. Әлеге тарих турында кичкенә генә сөйләп китергә телим. 9нчы класслардан алып мин мәктәп газетасы чыгара идем, лагерьларда булганда лагерь газетасы, студент булгач общежитие газетасы һәм башкалар. Журналистика ул инде мәкаләләр язу, хикәяләр, шигырьләр, әдәбиятка кагыла инде аларын да яза идем һәм беренче кремнәрем минем шулар өчен гонорарлар алу белән бәйле иде. Икенчесе ул шушы журналистика эшчәнлегенә кушылып китә торган эш төре ул фото хезмәт, фотожурналистика дип атарга була, фотограф дип әйтергә була. Шуның белән башланып китте һәм инде мин Казанга килгәч тагын да ешрак фотога төшерә башладым. Үземә яхшырак фотоаппарат сатып алдым һәм әлеге өлкәдә активрак эш алып бардым дип әйтергә кирәк. Никахлар һәм туйлар төшерә идем. Берничә ел дәвам иткән бу эшчәнлек вакытында миңа төрле очраклар белән очрашырга туры килде. Һәм бу хезмәтнең плюслары, үзем өчен ачкан плюслары, минуслары белән уртаклашып китергә телим. Плюслары. Беренчедән, син ирекле. Син атна дәвамында, гомумән, әгәр дә син укымыйсың икән, әлбәттә, үз вакытыңны ничек телисең, шулай бүлә аласың. Синең баш өстеңдә инде булса бер хуҗа кеше тормый. Икенчесе, син иҗат кешесе. Фото хезмәте ул шулай иҗат белән бәйле. Мин инде бигрәк тә күңелемә хуш килгән төрле күренешләрне фотога төшереп һәм шулай ук никахларны, туйларны булса да шунда үзенчә бер креатив кадрлар тотып күңелемә юаныч таба идем. Өченчесе ул фотографның хезмәт хакы чагыштырмача алганда әлеге хезмәт яхшы түләнелә. Дүртенчесе ул әлбәттә кешеләр белән аралашу, яңа кешеләр белән танышу. Әгәр дә син актив аралашучан кеше икән, әлеге хезмәт төре сиңа өстәмә бер энергия китерүче, өстәмә бер кайфыңны күтәрүче бер шөгыль генә булачак. Дүртенчесе ул әлбәттә үсеш. Фото белән шөгыльләнгән кеше ул һәрвакыт үсештә булырга тиеш. Тенденциялар белән танышып барырга, төрле программаларны, мисал өчен миңа үзлектән өйрәнергә туры килде. Lightroom, Photoshop һәм аларның төрле мөмкинлекләре, алар барысы да үз өстеңдә өстәмә эшләргә таләп итә иде. Минуслары. Берничә очрак санап китәм. Синең карашың фотоларга һәм фото хезмәтенә карашың синең клиентларыңныкы белән туры килмәскә мөмкин. Алар әлбәттә хәзерге вакытта инде кешенең портфолиоларына карап, эшләнгән фотоларына карап заказ бирәләр. Әлегрәк бер-берсеннән белеп кешеләр, мәсәлән, танышының никахын төшергән кешене чакыру кебек очраклар ешрак була торган иде. Һәм инде берсендә шулай мин фото альбомны китереп тоттыргач, кәләш булган кыз карады да миңа сәер генә әйтеп куйды. Миңа ди, нишләп шулай төшердегез? Безнең фотоларның төсләре миңа ошамый диме, тагын нәрсәләрдә. Менә үзенең тәнкыйтен әйтте инде. Һәм хәзер әлеге очракны бик дөрес тулысынча хәтерләп бетермим. Булган фотоларны кире үзләренә эшкәртелмәгән фотоларны җибәрергә сорадымы соң, ничектер шундый тәнкыйдирәк тәмамланган иде ул фото хезмәте. Икенчесе ул фотограф кешенең инде үз машинасы булырга тиеш. Әгәр дә булмый икән, син кемнеңдер машинасында йөрергә әзер булырга тиеш һәм ул машинаны кем белән булачагың билгеле түгел, аны яисә син никахка яки туйга бара торган кешеләр билгели. Гомумән син һәрвакыт юлда, билгесез син ничек барып җитәчәксең, билгесез ничек син кайтып җитәчәксең һәм кыз кеше өчен төп куркынычы һәм уңайсызлыгы мин аның шунда дип таптым.
тагын бер минус ул фотограф буларак фото хезмәтендә син акча эшләргә мөмкинсең. Әгәр дә син менә шундый чиста хезмәт кешесе, акча кешесе, бәлки бераз гына әрсез дип әйтимме кеше булсаң, син рәхәтләнеп әлеге өлкәдә уңышка ирешә алачаксың. Ләкин мин иҗат кешесе буларак, миңа әлеге эшчәнлеккә күңелем белән якын килү кирәк иде беренчедән. Ничектер бу фото эшчәнлегенең бизнес өлкәсенә кирип китү миңа бик ул кадәр күңелемә ятмады дип әйтик. Шуңа күрә мин әкренләп бу заказларны кабул итми башладым. Тагын бер нюансны әйтеп китәргә кирәк. Фотограф кеше һәрвакыт кунакларның, фотога төшерәсе кешеләрнең кәефенә бик бәйле. Әгәр дә синең кешеләрнең елмаеп тормый икән, аларның кәефләре яхшы түгел икән, синең кадрларың инде әлбәттә идеаль килеп чыкмаячак һәм син клоун шикелле аларны елмайтырга, аларны ничектер ихластан шатлану күрсәттерергә мәҗбүрсең. Менә әлеге шушы яктан да ул эшчәнлек миңа авыррак булып тоелды, чөнки мин андый кеше түгел. Әгәр дә күңелдә ниндидер актерлык осталыгы булса, ниндидер шундый шаян кешеләр өчен һәм шул ук вакытта әзрәк әрсез кешеләр өчен бу инде идеаль бизнес минемчә. Шуңа күрә әгәр дә сезгә туры килә икән, нигә әле эшләп карамаска? Икенчесе ул аксессуарлар ясау. Әлеге эшчәнлек белән мин студент чорында шөгыльләнә башладым. Фурнитуралар сатып алып, мин алкалар, муенсалар, браслетлар һәм төрле аксессуарлар ясый идем һәм аларны сата идем. Интернет аша, ВКонтакте аша ул заманда монтор итеп фотоларга төшереп инде үзегез беләсез, мин фотога төшерергә өйрәнгән идем. Һәм берничә ел әлеге эшчәнлек минем ярыйсы гына барды. Ул минем шулай ук ниндидер бер зур бизнес проект түгел, күңел өчен эшләнгән. Әгәр дә алынган фурнитураның акчасы кире кайтса, шунда ничәдер тиен әз генә артып та калса, шуңа шатланып инде мин ихластан иҗат итеп шушы эшчәнлек белән шөгыльләнә идем. Ләкин балалар тугач, буны туктатып торырга туры килде һәм мин аны яңартырга телим, ләкин әле белмим кайчан ул булачак. Чөнки минем балконда бик күп сатып алынган фурнитураларым тора, шуңа күрә. Һәм бу эшчәнлекнең плюслары һәм минуслары белән уртаклашып китә. Плюслары. Ул иҗади эш. Син күңелеңә ничек рәхәт, ничек якын, шундый формалар китерәсең, шундый шелтәрләр төзәсең дигәндәй дип әйтәсе килеп китте. Шундый рәвешле бизәнгечләр ясыйсың, аксессуарлар ясыйсың. Рәхәт эш, кыз кеше өчен бик рәхәт эш минем уйлавымча. Иң зур плюсы минем өчен шунда иде. Икенчедән, әгәр дә ул зәвыклы икән, аны яхшы гына бәягә сатырга мөмкин. Төрле кибетләр белән хезмәттәшлек итәргә мөмкин. Һәм гомумән төрле коллекциялар чыгарып, шуның белән генә шөгыльләнеп яшәргә мөмкин. Ләкин аның берничә минуслары бар. Аның иң беренчесе, бу эшне эшләгәндә күзләр бик нык арый. Күзләргә, муенга, кулларга авырлык төшә инде. Бик озак утырып эшләсәң, физик яктан аз гына кыенлыклар хис итәсең. Икенчесе, син фурнитураның сыйфатын алдан берничек тә белә алмыйсың, һәм алар кайберләре тиз күгәрә торган булып чыгарга мөмкин. Шуңа күрә күпмедер вакыттан сиңа аны кемдер кире кайтарып бирергә мөмкин. Яисә синең сатылмыйча яткан әйберләрең бозыла башларга мөмкин. Менә шундый нюансы бар. Өченчедән, фурнитура алу ул яхшы гына чыгымны таләп итә. Арзанрак булуын теләсәң икән, әлбәттә, опт бәяләрен алырга кирәк. Һәм сыйфатлырак булуын теләсәң инде, әлбәттә, кыйбатлырак фурнитура аласың. Һәм шутлап чыгарганда, бәяләрен шутлаганда кыенрак, чөнки һәрбер кичкенә генә кулланылган тимер кисәкчесенең дә бәясен шутлап, син ахыргача алканың бәясен чыгарырга тиеш, һәм син ничек тә булса минуска китмәскә тиешсең бит инде, әйме? Ниндидер бухгалтерлык дип әйтәм, ниндидер санау усталыгында таләп итә торган эш диергә була. Әгәр дә ул инде ниндидер үсешләргә, оборотларга китә торган булса, әлбәттә, санау белән оста эш итәргә кирәк. Шундый бер нюанс бар, кул эшчәнлеген, кул эшен, хезмәтне бөтен кеше дә бәяли белми. Һәм күп кеше тора бара, ниндидер кибетләрдән яки Кытайдан кайтаруны күбрәк хуп күрә башлады. Һәм
Бәлки ул бүгенге көнгә кадәр шулайдыр. Әгәр дә син аксессуарлар ясатында булса уңышка ирешергә телисең икән, синең шәхси брендың һәм синең ясалган әйберләреңә карагач ук сизелә торган үзеңнең бер аерма, үзеңнең бер үзенчәлегең, үзеңнең бер зәвыгың булырга тиеш. Шул очракта син үзеңнең аксессуарлар брендын булдыра аласың дип уйлыйм. Бүгенгә менә шулар. Әгәр дә әлеге ике эшчәнлек төры белән кызыксынган булсагыз, үзегезгә нәтиҗәләр ясагансыз дип уйлыйм. Минем әле эшләп караган эшләрем тагын да бар, алар әле күп. Алга таба да алар белән бүлешермен. Бергә калыйк. Үзегезнең фикерләрегезне комментарийларда язып калдырыгыз. Сау булыгыз.